Maceralarni yaratan men. Ey do'stim, birga kulik. Konsoni. Ekranga tikilib qarang. Shular tezdan bilirlar konsoni. Kim ekan u konsoni? Konsoni hammaning do'stlari. Aldagı seriyede. Хлояга тигән өчен күрсәтәм мин сиңа. Ни эшләдең монда? Әнием, монда ширки бар иде. Сем аның эштешләү убырга әйләндерә диде. Убырга барда уйдырма, ышан миңа. Ой, сәлам. Булдырдым, уңган сеңлем. Тешең үтмәс. Ne buldu? Сейо, Ne buldu sina? Tağın peçenye soğanğanın kütmedin mi? юк шул менә. Konsoni, dondurma ашыйсың киләме? Ничек кенә әле? Ay hay, dondurmanı artık kubaşı başladın hele. Min seni öpkelettim belli. Нәрсә? Юк. Яратам сине тоңдырма. Тәмлеме? Мин дә dondurma яратам. Бик тәмле. Миллион тоңдырма ашый алам. Буларын алып куйсак яхшырак булыр. Кызым, туңдырманы ашыкмыйча гына аша, яме? Беләм. Инде ашап бетерә яздым. Кара син, ашыкмыйча аша, юкса тешең авыртыр. Дөрес. Ашаганнан соң тешемне чистартып килим әле. Ой хай, нинди җаваплылык. Акыллым минем. Син хаклы. Мин аның белән бик горурланам. Nedir bulgan ahırı? Dişin bozulgan mı? Şulay deb oylagan idim anı. Nega aytmay yurding? Senin yaşta şul xatlı to'ngdirma asharga yarый mısın? Oylab qara hele. Әтияне yemegini әйтә күрмә. Инде ничә көн тешем бик каты сызлый. Сиңа тизрәк теш табибына барырга кирәк. Кемгә? Юк! Тешемне чистартам да бетә. Şiklənəm, buluşur mıkan? Монда килегез. Ни булды? Тадам! Ой-ой! Безгәме бу? Әлбәттә, кичкенә генә утырма оештырабыз. Әйдәгез конфетларны саныйк. Берне үземә, берне Евага, берне Консонига, тагын берне үземә, Евага. Конфетларны аз алганмын ахыры. Борчылма. Мин үземнекен Евага бирәм. Ник? Бу синең яраткан конфетың түгелмени? Әйе шул. Ни булды? Тешемдә таплар бар. Зур кара борчакка охшаган. Синдә кариес ахрысы. Бир карыйм әле, күрсәтәсеңме? Аны якыннан күргәнем юк иде. Сиңа теш табибы ярдәм итәр. Миндә 2 зур тишек бар иде. Тик аларны дәваладылар. Чынлапмы? Авыртырлар дип куркам. Сөйләп бир әле. Ни турыда? Мин еламадым, күңелле булды. Ай хай, син шундый кайру. Чынлыкта да шулай булдымы? Алай ук булмаса да, нәкъ менә мин сөйләгәнчә булды дияргә була. Бик озак үкереп еладың бит. 1-2 минут кына. Сабый кебек еладың. Кай вакыт малайлар да елый. Тукта, кая киттең? Сау бул. Тукталы. Теш табибына бармыйсыңмы ни? Юк, яхшырак нәрсә уйлап таптым. Нәрсә инде ул? Сөт. Нәрсә? Җитәрлек итеп эчсәм, тешләрем яңадан агара. Белмим дә инде.
Әйттім бит. Не işlerge eken? Әйе шул, кеттік Сая. Башланды. Тішімні 100 тапқыр рәттен чистартам да біте. Нәрсе? Олай етіп тішні давалап болмай. Сая, сен сана барырсың. Ышанасың шуңа? Әйді, башладық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 20, 30, 40, 60, 85. Туқтаптыр. Тішлерің ұшқып бітіресің бейт. Бітірмейім. 100. Қазір қарарбыз. Келесі серияда. Әтейім тігі нәрсені тішін чистартқаннан соң қоллана. Болышмады. Сызлай. Әйттім бит, аны тіш табибығына давалы ала. Ол бүтін тішімні йылқы бітірәбейт. Карис, шайыратырған нәрсе түгіл. Қорық мағыз тішлерім, мен сізні құтқарам. Мультипликацион фильм «Халқыбыз мирасы» студиясында тәржімә етілді.